Парламент комитетлары язгы сессияның беренче утырышына әзерләнә. Депутатлар мөмкинлекләре шикләнгән кешеләргә махсус эш урыннары булдыручы предприятиеләр өчен салым өстенлекләре булдыру яклы. Шулай ук халык сайланучылары мәдәни мирас объектларын дәүләт саклауы һәм аграр тармагындагы уңышлар турында да сөйләште. Бу һәм башка темалар турында парламент хәбәрләрендә сүзне Алия Галиуллинга бирәм. 26 январда парламентарийлар Дәүләт Советының язгы сессиясын ача. Парламент президиумында шулай хәл ителде. Көн тәртибендә 15 мәсьәлә, шул исәптән 4 республика закон проекты, халык сайланучылары гаилә кодексына һәм мәгариф турындагы гамәлдәге законга үзгәрешләр кертергә исәпли. Шулай ук шәһәр төзелеше эшчәнлеге турындагы законны территорияларны планлаштырганда документларны тикшерү срокларын кыскартып, төзәтергә планлаштырыла. Табибларга рәхмәт мөрәҗәгате яңадан беренче планга чыкты. Татарстан табиблары һәм волонтер медицина хезмәткәрләре махсус хәрби операция зонасында яраланучыларга ярдәм итә. Табиблар белән парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин һәм Дәүләт Думасы депутаты Татьяна Ларионова очрашты. Едут ведь врачи во многом по доброй воле и не только по призыву, зная, что там идет настоящая война, перестрелка, знают, что могут вернуться, а могут и нет. И тем не менее ваши порывы, и ваш профессионализм и оказанная помощь, она отзывается благодарностью в сердцах татарстанцев и гордостью за вас. Экология, табигатьтән файдалану, агросәнәгать һәм азык-төлек сәясәте комитеты утырышында депутатлар Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының 2022 елда агросәнәгать комплексы эше йомгаклары турында хисабын тыңлады. Вице-премьер Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы башлыгы Марат Җәббаров билгеләп үткәнчә, узган ел программа чараларын гамәлгә ашыруга 18 миллиард сумнан артык акча бүленгән. Шул исәптән федераль бюджет акчалары 7 миллиардтан артык. Ул ел йомгаклары буенча авыл хуҗалыгы продукциясын җитештерү күләме 300 миллиард сумнан артып китүен искәртте. На уровне прошлого года в структуре посевов ожидается незначительные изменения. Проведена основная обработка почвы на площади 2 миллиона гектаров. Обеспеченность семенами зерновых и зернобобовых культур составляет 125% от потребности. Озимые культуры посеяны на площади 472 тысячи гектаров. Ведется постоянный мониторинг за их состоянием. К зимовке 96% озимых пошли в хорошем и удовлетворительном состоянии. Ключевым вопросом является подготовка техники к полевым работам. На ремонт потребуется 5,2 миллиардов рублей. На сегодняшний день приобретено запасных частей на сумму 1,9 миллиардов рублей или 37% от потребности. Мәдәни мирас объектларын дәүләт саклауы турында парламент комитетының мәгариф, мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр буенча күчмә утырышында сүз барды. Бина Казан үзәгендә 185 ел элек төзелгән булган һәм шушы көннәрдә анда капиталь ремонт тәмамланган. Татарстанда хәзер 5811 объект дәүләт сагында тора. Начар хәлдә булганнарның саны кими. Әлеге объектларны яңарту өчен инвестиция проектларына аерым игътибар бирелә. Закон чыгаручылар мөмкинлекләре шикләнгән кешеләргә махсус эш урыннары булдыручы предприятиеләр өчен салым өстенлекләрен билгеләргә мөмкин. Бу хакта социаль сәясәт буенча парламент комитеты утырышында белдерделәр. Мөрәҗәгать итүчеләрне һәм эшкә урнашканнарның саны елдан-ел арта. 2 ел ярым эчендә мөрәҗәгать итүчеләр санынан эшкә урнаштырылган инвалидларның артуы 47%-тан 64%-ка кадәр арткан. По итогам опроса инвалидов только 50% респондентов считают, что имеют возможность трудоустройства. В поисках работы они также сталкиваются с трудностями. Это отказ работодателя в трудоустройстве и низкая оплата труда, отсутствие специально оборудованного рабочего места. Архив документларын республиканың дәүләт өлеше булган предприятиеларында саклау мәсьәләләре икътисад, инвестициялар һәм эшмәкәрлек комитеты утырышында каралды. Архивларны саклау мәсьәләсе гаять актуаль, төрле кыенлыклар һәм проблемалар белән бәйләнгән. Шул исәптән законнар тәртибендә дип ассызыклады комитет рәисе Лотфулла Шафигуллин. Архив эше Россия Федерациясының һәм төбәкләрнең уртак карамагында. Архив эше буенча Республика дәүләт комитеты рәисе урынбасары Гөлнара Минҗанова билгеләп үткәнчә, архив фондын булдыру һәм саклап калу архив эше өлкәсендә дәүләт сәясәтенең төп бурычы, фондны туплау базасы, оешмалар һәм предприятиелар.
Дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Әгерҗе муниципаль районы советы һәм Әгерҗе шәһәре муниципаль берәмлеге советының уртак утырышында катнашты. Депутатлар узган ел эшенә йомгак ясап, 2023 елга планнар билгеләде. Шулай ук район башлыгы Азат Вәлиевне ялга озатып, яңа җитәкче сайладылар. Яңа район башлыгы Әгерҗе районының Тирсә авылында туып үскән Линар Нургаянов. Ул күптән түгел Алабуга районы башкарма комитетын җитәкләгән иде. Азат Вәлиев хисап белән чыгыш ясады. Район буенча уртача хезмәт хакы зур һәм урта предприятиеларда 11%-ка үскән, һәм ул 40 мең сумга якын тәшкил итә. Район үз мәшгульләр саны 36%-ка арткан. Гомум республика рейтингында Азат Вәлиев җитәкләгән вакытта Әгерҗе районы бер юлы берничә позициягә күтәрелгән. Узган атнаның парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде.